Hayırlı gün, исәнмесез балалар? Математика дәресен башлыйбыз. Өйрәнмичә чабата да үреп булмый. Яки тырышкан табар, ташка кадак кагар ди татар халкы. Әйдәгез без дә тырышып белем алыйк. Мәсьәләне шишегез. Туры почмаклыкның киңлеге 9 см. Әгәр аның мәйданы 162 квадрат сантиметр булса, туры почмаклыкның озынлыгын табыгыз. Мәйдан ул фигураның тигезлектә күпме урын алып торганын күрсәтүче зурлык. Мәйданны гадәттә S хәрефе белән тамгалыйлар. Туры почмаклыкның мәйданын табу өчен аның озынлыгын киңлегенә тапкырларга кирәк. Бирем буенча туры почмаклыкның озынлыгы билгесез. Димәк, аны табу өчен мәйданны туры почмаклыкның киңлегенә бүләбез. Без бер урынлы санга баганалап бүлә беләбез инде. 162 бүләм 9, 18 сантиметр. Хәзер шушы мәсьәләгә кире мәсьәлә төзергә кирәк. Туры почмаклыкның озынлыгы 18 сантиметр. Әгәр аның мәйданы 162 квадрат сантиметр булса, туры почмаклыкның киңлеген табыгыз. Бу очракта туры почмаклыкның киңлеге сорала. Аны табу өчен мәйданны туры почмаклыкның озынлыгына бүләбез. 162 бүләм 18. Без каршылыкка очрыйбыз. Бер урынлы санга бүлә беләбез, әмма ике урынлы санга баганалап бүлгәнебез әлегә юк. Дәресебезнең темасы ике урынлы санга бүлү. Әйдәгез, 162-не 18-гә бүлеп карыйк. Башта бүлүче 162-не, оннан соң бүленүче 18-не баганалап язабыз. Беренче тулы булмаган бүленүчене ачыклыйбыз. Бүлүче ике урынлы сан булгач, тулы булмаган бүленүчедә дә кимендә 2 цифр булачак. Ләкин 16 18-дән кечерәк. Димәк, 162-не бүләбез һәм өлештә бер генә цифр булачак. 162-не 18-гә бүлү өчен сайлап алу ысулын кулланабыз. Беренче цифрларга игътибар итәбез. Безгә бу саннарны түгәрәк саннар итеп күз алдына китерергә кирәк. 162-не 160, 18-не 20 дип карыйк. 16-ны 2-гә бүлсәк, 8 килеп чыга. Бу санны сынап карыйбыз. Моның өчен караламада бүлүче 18-не 8-гә тапкырлыйбыз. 8-не 8-гә 64, 4-не язабыз, 6-ны истә калдырабыз. 1-не 8-гә 8, һәм тагын 6, 14. Җавап 144. Әмма 144 162-дән кечерәк. Димәк, зуррак сан 9-ны алабыз. 18-не 9-га тапкырлыйбыз. 8-не 9-га 72, 2-не язабыз, 7-не истә калдырабыз. 1-не 9-га 9, һәм тагын 7, 16. Җавап 162. 162-дән 162-не алабыз. Калдык 0. Димәк, бүлү дөрес башкарылган. Укучылар, шулай итеп, ике урынлы санга бүлү алгоритмы килеп чыга. Хәзер без сезнең белән бүлүнең берничә сырын карап китәрбез. Ике урынлы санга бүлгән вакытта 1-дән 5-кә кадәр саннарны без кечерәк якка түгәрәклибез. 0-гә кадәр. 6-дан 9-га кадәр саннарны без зуррак якка түгәрәклибез. 10-га кадәр. Моны мисалда карап китик. Башта беренче тулы булмаган бүленүчене табабыз. 7 19-га бүленми. Тулайым алабыз. Димәк, беренче тулы булмаган бүленүче 76. Өлештә 1 цифр булачак. Хәзер түгәрәклибез. 76-дагы 6-ны 10-га кадәр түгәрәклибез. 70 һәм 10 80 була. 19-дагы 9-ны 10-га кадәр түгәрәклибез.
10 плюс 10 20. Демәк, 80-не 20-гә бүләбез. Җавап 4. 4-не сынап карыйбыз. 19-ны 4-кә тапкырлыйбыз. 9 тапкыр 4 36. 6-ны язабыз, эчне истә калдырабыз. 1 тапкыр 4 4 һәм 3 тигез була 7. Җавап 76. Һәм ул туры килә. Язабыз. Бүленүчедән алабыз. Калдык 0. Укучылар, ләкин бу ысул һәр вакытта да туры килми. Алдагы мисалга күз салыйк. Безгә 84-не 14-кә бүләргә кирәк. Шулай ук түгәрәкләп карыйк. 84-тәге 4-не кичерәк якка 0-га кадәр түгәрәклибез. 80 генә кала. 14-тәге 4-не 0-га кадәр түгәрәклибез. 10 кала. Димәк, 80 бүләм 10 тигез була 8. 8-не сынап карыйбыз. 14-не 8-гә тапкырлыйбыз. 4 тапкыр 8 32. 2-не язабыз, эчне истә калдырабыз. 1 тапкыр 8 8 һәм тагын 3 11. Җавап 112 килеп чыкты. Ә безгә 84 кирәк. Әгәр дә беренче ысул туры килмәсә, икенче ысулны кулланабыз. Сынап карау юллары азрак булсын өчен бүлүчене 5-кә тапкырлагыз. Без үзебезнең бүлүчене 14-не 5-кә тапкырлыйбыз. 4-не 5-кә 20, 0-не язабыз, 2-не истә калдырабыз. 1-не 5-кә 5 һәм тагын 2 7. Җавап 70. Нәрсә өчен без 5-кә тапкырладык соң? 5-кә тапкырлап, без 5-тән кичерәк саннар безгә туры килмәячәген ачыклыйбыз. Шулай итеп, сынап карау юлларын киметәбез һәм 5-тән зуррак саннар кирәклеген күрәбез. Ә хәзер 6-ны сынап карыйк. 14-не 6-га тапкырлыйбыз. 4-не 6-га 24, 4-не язабыз, 2-не истә калдырабыз. 1-не 6-га 6 һәм тагын 2 8. Җавап 84. Ул туры килде. Элештә 6-ны язабыз. 84-тән 84-не алабыз, калдык 0. Укучылар, без сезнең белән 2 урынлы санга бүлү алгоритмын үзләштердек. Без өйрәнгән серле ысулларны онытмасагыз, 2 урынлы санга җиңел генә бүлә алырсыз. Ә хәзер мин сезне дәресебезнең практик өлешендә көтеп калам.